Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хәзер тамашачылары. Эфирда Имам Насыйров дигән тапшыру бара. Сездән килеп биришкән сорауларга иншалла шушы студияда хәзрәтләребез, остазларыбыз белән җавап таба торган тапшыру. Инде Раббыбыз үзебезгә дә, сезгә дә, һәм инде килгән кунагыбызга да тел ачкычлары биреп шушы җаваплар белән инде аларны кабул итеп, гамәлгә кертергә һәм инде әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә тагын да якынайырга насыйп итсә иде. Әгәр дә сорауларыбыз калган булсаларны экранда күргән Хозур ТВ @хозур.ру дигән электрон адреска юллый аласыз иншалла. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, Раббыбызның рәхмәте белән бүген безнең студиябызга Балтачтан кадәр дип әйтик инде, Балтач районының Үзәк мәчетенең имам хатибы, шулай ук әле 1000 еллык мәдрәсәнең мөгаллиме Рамил Хәзрәт Бикбаев килде. Рамил Хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде Раббыбыз шушы очрашуларны бәрәкәтле кылса иде, җавапларыбызны безнең тамашачыларыбыз өчен дә файдалы кылып, аларга да, безгә дә Раббыбыз алдында бер изге гамәл итеп язылса иде иншалла. Амин. Шундый фикхи сораудан бире башлыйсым килә. Сәҗдәи сәхүдә бер сәлам бирергә кирәкме, әллә инде икенеме? Бисмиллахир рахманир рахим. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Сәҗдәи сәхү килгәндә, әгәр дә кеше үзе генә укый икән, ул инде ике сәлам биреп сәхү сәҗдәсен кыла. Әгәр дә ул кеше имам икән, имам инде бер генә сәлам бирә һәм сәхү сәҗдәсен кыла. Кайчан кылалар? Тәхиятнымы, әллә инде салават? Юк, тәхият укыгач, без инде ахыргы рәкъатны укып бетереп, без инде кагыдәгә утырдык һәм укыйбыз тәхият, тәшәһүдне укыйбыз. Һәм тәшәһүд укыганнан соң, шәһадәт кәлимәсен әйткәннән соң, инде әгәр дә имам икән, бер генә якка сәлам бирә. Әгәр дә имам ялгыз кеше үзе ялгышкан икән, ике якка сәлам биреп, ике мәртәбә сәҗдә кыла. Аннан соң яңадан тәхиятны һәм салаватны Раббананы укып, аннан сәлам биреп намазны төгәлли. Ике сорау. Беренчесе, кеше үзе генә укый һәм бер генә якка сәлам биреп сәҗдә кыла аламы? Бер генә сәҗдә кылса, санала. Монда кимчек килә. Икенче сорау, инде салаватны укып бетергәч искә төште, минем бит сәҗдәи сәхү кыласым бар иде дип. Менә салаваттан соң да аны эшли аламы? Була, монда бер ни кимчелеге юк. Ни өчен имам бер генә мәртәбә сәҗдә кыла? Чөнки артта бер генә мәртәбә сәлам бирә, чөнки артта уйган кешеләр ике мәртәбә сәлам бирсә, инде чыгып китәргә мөмкин. Намаздан. Әйе. Шуңа күрә дә имам бер генә мәртәбә сәлам бирә дә һәм сәҗдәгә китә. Артта кешеләр инде сәхү сәҗдәсе икән аңласыннар өчен. Минем кайда бер кеше тәһарәт алганда, аның су тамчылары миңа шешерәсә, миңа шешерәгән җирне яңадан юыргамы? Тәһарәт алган вакытта, мәсәлән, хәтерләсәк, безнең әбиләрдән дә бар иде, комган капка шәһәр ваты ябык, һәм гомумән ислам әдәбенә күрә без бөтен су савыты ябык тора. Ни өчен? Чөнки су ике төрле бар. Бар су, пак су бар. Һәм шул вакытта пак, ләкин тәһарәт аларга яраклы түгел. Ягъни бу кулланылган су дип атала. Әгәр дә мисал өчен бармакны тыгып тикшерәм икән чүмечкә, димәк инде бу чүмечтәге су кулланылган була, тәһарәт аларга ярамый. Ягъни савыт суы башка бергә кулланырга мөмкин, ләкин ул кулланылган була. Шул сәбәпле тәһарәт алган вакытта синең тәһарәт алган суың башкаларга тимәсен, һәм шул вакытта шушы тәһарәт алган бер тәһарәт алган су белән икенче әгъзаны юылмый. Һәрбер не юган вакытта без аерым су алып, шул су белән сыпырабыз, әйбит инде. Һәм кемнең киеменә тия икән, бу инде кулланылган су тигән була, бу нәҗес түгел, һәм бу киемгә бер нинди дә зыян һәм кимчелек килми. Инде менә кемдер әйтә, гадәттә гусул алганда, мен бүтән җирне җуып чыгардым, аякларын да җудым, ләкин юганнан кабаттан шундагы суга бастым. Миңа кабаттан юырга кирәкме дип сорау бирәләр. Әйе. Юк, әгәр дә ул суга нәҗес, шын нәҗес төшмәгән булса, фақат тәһарәт алынган гына су икән, кулланылган су гына, чиста һәм кулланылган су юылган икән. Мәсәлән, бит инде без махсус аякны юабыз. Мисал өчен, битне башны юган суда гына тору, бу кимчелек. Ә инде без аякны юдык, һәм инде аңа ялгыш басылды икән, монда инде бу пычраңга булып саналмый. Бу инде чөнки ул
гысыл кыйганнан соң аңа басты. Әйме? Монда пичрак түгел, пак була, һәм монда гысылга тахарата кимчилек килми. Ягъни нәтиҗә ясап кулланылган су тисә тәһарәт бузмый дип. Бузмый да киемдә пичрамый. Киемдә пичрамый һәм яңадан тәһарәт тасый. Яңа тахаратласы юк. Кеше турында ул бит фәрештә дип әйтү гөнаһмы? Гөнаһ түгел. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә кеше сыйфатын тиңләштерү. Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, Алла бабай дип әйтәләр, астагфируллаһ. Яки мәсәлән, Аллаһның балалары дип әйтәләр. Бу әлбәттә ярамый. Бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә кимчилек китерү була. Бу инде зур гөнаһ булып санала. Инде фәрештә, мәсәлән, бала турында фәрештә валчыгы дип мәсәлән әйтәләр. Ягъни бу сүз бара, ягъни кешенең ишкерсез, ихлас, пак күңелле булуын аңлаталар. Шуңа күрә син фәрештә кебек дигән мәгънә шуны аңлата, һәм дә монда теге илаһилек белән бәйле түгел, монда моның гөнаһы юк дип беләбез. Менә инде Ибраһим алейһиссалам һәм Пәйгамбәр Мөхәммәд алсак, берсе Халилулла, берсе Хабибулла дип әйтик инде. Һәм кайбер кешеләр әйтә, менә Аллаһ Тәгаләнең бит дусты юк дип теге. Ләкин менә бу ике кеше турында без аларны әйтә алабызмы? Аллаһның менә яратканы һәм Аллаһның дусты дип. Әлбәттә, менә шушы Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең затына карата Аллаһ Тәгаләнең баласы яки бабай дип әйтү, мәсәлән, әйтәләр, менә шушы Аллаһ Тәгалә Ибраһим пәйгамбәрне дусты дип атагач, без дә шулай дип атый алабыз дигән фикер, бу хата фикер. Чөнки дус, Аллаһ дусты булу, Аллаһ йорты, мәчет. Коръән Аллаһ китабы, әйме? Аллаһ юлы да йөрисең, әйме? Бу Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең затына бәйле түгел. Бу киресенчә шушы китапка, шушы йортка, шушы кешегә карата мәртәбәне күрсәтә. Аллаһ Тәгалә затына карата ул бер нәрсәне күрсәтми. Аллаһ Тәгаләнең улы дип әйтү, Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә бабай дип әйтү, кайбер кешеләр әйтәләр, фәрештәләрне Аллаһның кызлары дип тә. Бу инде әлбәттә бер ничектә туры килми. Бу күрсәтә, димәк, кем бабай була? Кемнең баласы бар? Үләсе кешенең баласы бар. Димәк, бу күрсәтә Аллаһ Тәгалә үлә, бу кимчилек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бер ничектә менә бу әти бала мөнәсәбәте белән, элемтәсе белән сыйфатта бу катгый тыелган. Инде Ибраһим пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә үзе атады. Мөхәммәд алейһиссалату вассаламны Аллаһ Тәгалә үзе атады, Аллаһны сөйгәне дип, әйме? Бу күрсәтә шушы пәйгамбәрләрнең башка пәйгамбәрләрдән булган Аллаһка якынлыгын, дәрәҗәсен күрсәтә. Һәм шулай дип аны атарга мөмкин. Инде хәзрәт алдагы сорау, хатын кызга башка илгә мәхрәмсез яшәргә күченергә ярыймы? Амма инде бүтән илгә әгәр дә хатын кыз үзе күченә икән, аны ничек аңа менә кирәк күченергә, аңа ничек моны оештырырга? Әйдәгез шулай сорау бирик инде. Монда гомумән бу сорау бирү урынсыз. Чөнки кеше күченә рәхәтлектән түгел. Кеше күченә шарасызлыктан. Әйме? Шарасызлыктан күченә икән, монда инде мәхрәм дигән сорау да тормый. Бу тегәгә без шулай карасак мәсәлән, ниме? Инде әлбәттә хатын кызның башка җирдә яшәргә мөмкин. Әйт инде хатын кызның барысы да мәхрәм дигән төшенчә бәйле нәрсәгә? Хатын кызның иминлегенә бәйле. Хатын кыз үзенең иминлеген саклар өчен аның янәшәсендә ир туганы булуы кирәк. Чөнки тормыш баш төрле хәл була. Хәтта бүген имин дип әйтергә мөмкин без, самолет туктады, икенче аэропортка төште. Яки поезд ватылды, яки автобус ватылды юлда. Яки юлда барган вакытта хуштан язып егылды. Әйме? Кем күтәрә бу хатын кызны? Кем аны белән шифаханага, кем аны белән бара? Әйме? Әлбәттә җитәкче һәм башка бара мөмкин, ләкин бит ул туганы түгел. Шуңа күрә дә хатын кызы мәхрәм дигән төшенчәсе бәйле нәрсә өчен? Хатын кызга иминлек булдыру өчен, хатын кызын төрле афәтләрдән саклаган вакытта аның мәхрәм ире саклау өчен. Әгәр дә мин намазда беренче рәттә торсам, минем артта берәр мәртәбәле кеше торса яки бабай торса, мин аңа хөрмәт йөзеннән алгы рәттәге үземнең урынны бирә аламмы һәм бирергә тиешме? Монда инде бу сорауга мин үземнән түгел, булган вакыйганы дәрес дип китерсем килә. Безнең остазыбыз Җәлил хәзрәт,
баш казыйбыз, бит инде шулай бер мәчеттә бәхәс бара. Яшь егетләр киләләр, беренче сафка килеп басалар. Беләбез бабайлар, безнең элекке бабайлар. Алар бер сәгать алдан килә өйләгә, зикр кылып утыра. Ул бит алдан килгән бит инде. Һәм инде ул әле килеп җиткәнче бу яшь егет инде абгунга чыгып, әйләнеп, сузып, әле генә керде мәчеткә бит инде, ул беренче сафка баса. Бабай белән яшьләр арасында низах чыга. Кем беренче сафка хаклы? Шуннан шәйл кызы бик акыллы гына, менә энем син беренче килдең. То есть беренче килү ният савабын алдың. Хәзердән син бабайга юл бирдең. Һәм син бабайга юл биргән савабын алдың. Димәк, ике савабын алдың. Монда әһәмият беренче дә басып тору түгел, беренче килү. Син беренче килдең бит инде. Менә шундый җавап биреп, бик рәхмәт әйткәндә шәйл хәзрәткә инде бер ел буе бәхәс алып барганнан соң, шул итеп мәсьәләгә нокта куйган. Шуңа күрә дә беренче саф дигән вакытта аңлара кирәк, Пәйгамбәр алейһиссалату вассаламның беренче саф дигән сүз мәчеткә алдан килегез дигән сүз. Ахырдан килеп, абгон ясап, узып, алгас кешегә басу түгел. Алдан килү турында сүз бар хадистә. Һәм Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам вакытында янәшәдә урындыклар булмады мәчеттә. Бүтән кеше кем беренче сафта басты? Кем беренче килде? Һәм беркем дә каршысына таяк куеп намаз укымады. Алар барысы да беренче сафка басып, аннан икенче сафка басып, кеше артына басып намаз укыдылар. То есть аларны берсе куймадылар. Ул сәхрәгә чыккач алдыңа берсе куясың. Әйме? Шуңа күрә беренче саф дигән төшенчә сүз барамында бу урын түгел, мәчеткә алдан килү турында сүз бара. Әлбәттә, син килгәч, килдең намазга. Һәм күрәсең, син кергән вакытта инде монда бигрәк тә олы абыйлар бар иде. Димәк, син башта басып торасың, һәм олырак абыйларга юл бирәсең. Һәм кемдер алдан абган чыга икән, аны туктатып, аңа юл бирәсең. Аннан соң инде юк икән, аннан соң башка да баса. Һәм шуннан да мәсәлән Пәйгамбәр алейһиссалату вассаламның намазын карасак, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям башта олы сахабалар укыды намазны. Яшьләр артта укыды, яшьләр бер яшьләр алга чыкмады. Олы сахабалар алда укыдылар. Шуңа күрә дә без хәтта алдан килсәк тә яшьләр, шын мәгънәсендә алдан килсәк тә, без карыйбыз, бар мартта. Беренчедән имам артыннан ук ул әдәп исеннән бара. Имам артыннан ук баса безнең инде мәзин. Икенче имам гыйлемле хәзрәт. Иң беренче шулар баса. Ни өчен? Имам ялгышты, кем алыштыра. Аннан соң мәчет карты. Өлкән абыйларыбыз. Аннан соң инде башкалар баса. Менә шушы тәртип намазда басу каралган. Инде кабатлап әйтәм, беренче саф дигән төшенчә ул мәчеткә алдан килү дигән мәгънәне аңлата. Шуннан да мәсәлән, яшь бик иртә килде ди, һәм басты беренче сафка, ләкин менә инде намазга басканда артка борылып карагач күрде бер бабайны. Ул аңа бирә аламы үзенең урынын? Хәзрәт, басыгыз, менә сез мин сезнең урынга басам, басыгыз дип. Ул аңа бирми дә ала. Әгәр бирми икән, ул беренче сафка баскан дигән савапны ала. Әгәр дә ул аңа юл бирә икән, ул беренче сафка басты дигән һәм өлкән кешегә юл бирде дигән ике савап ала. Сойласын, кайсы кирәк? Иншалла. Алдагы сорау шулайрак яңгырый. Әгәр дә телефоннан сөйләшкәндә бер кеше икенчесенә сәлам әйтмәсә дә, бу кеше сиңа сәлам әйтә диергә ярыймы? Яхшы нияттән шул ук икенче кешене берсе белән тагын да дуслаштырыр өчен диелгән. Әлбәттә, теге юк әйберне теге сөйләп йөрү кирәк түгел. Инде чыннан да бу кеше ике кеше арасында суыклык бар икән, һәм араларын йомшартыр өчен без беләбез, бердән-бер шырак кайчан ялган рөхсәт ителә, ул да булса шушы ике дусны арасы суыган кешенең килештерү. Әлбәттә, ул сәлам әйтмәгән аңа. Сәлам әйтте дип арасын йомшартыр өчен мөмкин әйтергә. Әмма ярыймы булай мондай бер, мәсәлән, ишеткән бар. Сәлам әйт дип теге бер кеше әйтә, икенчегә аннан соң теге бер килгәч теге, син сәлам әйттеңме соң дип. Син бит теге вакытта әйттең, ул вакытта әйттем. Хәзер инде икенче яшькән дип әйткәч, ул аңа әйтә, ул кеше белән сөйләшкән саен мин аңа сәлам дип, менә шундай теге васият дип әйтте инде әйтеп куя аңа. Менә беләсең, что ул алым белән сөйләшәчәк. Сөйләшкән саен мине сәлам җиткер ул кешегә. Менә алай дип әйтү ярыймы? Әлбәттә, ярыймы дип әйткән вакытта монда сүзнең мәгънәсен карар кирәк. Мәсәлән, бар безнең мәсәлән, безнең бар олы яшьтәге бабайлар, мәсәлән, 90 яшьтәге, 80 яшьтәге. Әйме? Алар әйтәләр, менә сәлам әйт менә шушыңа дип. Алар телефонда утырмыйлар. Әйме? Менә чыннан да менә аларның сәламе ул сәлам.
моны сөйләшү арасында әссәлам әйт дигән сүз, моның әлбәттә кыйммәте юк. Шуңа күрә дә әгәр дә син үзеңә бу җаваплылыкны, әгәр син үзеңә бу җаваплылыкны алмыйсың, теге алудан сакланасың икән, бу чиракта инде өстәп куясың инде, күрсәм, онытмасам, сәлам җиткермен дип. Алдагы сорау, бала намаз укыганда намазлык өстенә басып уйнап йөрсә, бу намазны бозамы? Әлбәттә, намазны бозмый. Хәтта теге бала уйнап йөрсә дә, мәсәлән, бит инде, илля мәгәр бала инде әгәр дә анда нәҗис кылса, нәҗис кичкән сабый бала йомышын үтәде икән, яки сине киемеңә утырып йомыш үтәде икән, менә монда инде икенче мәсьәлә дип әйтәбез. Ә баланың йөрүе, каршыдан йөрүе намазны бозмый. Без әлбәттә баланы теге тәрбиялибез һәм аның өчен мәсәлән теге тыйын әйтәбез, чыкмасыңа мәсәләне бит инде, әмма ләкин чыкты икән, әлбәттә без аңа каты итеп шелтә, каты итеп теге баланы куркыту, кисәтү кирәк түгел, тәрбия чарасын аңлату кирәк. Шулай ук безнең бит инде песи мәче дип әйтик инде йорт хайваннарына керә, өйдә яши торган, алар да еш кына мәче менә шул теге намаз укучының алдыннан йөри. Ул да намазны бозмый бит инеме? Юк, намазны бозмый. Алдагы сорау, тавыкны яки гомумән ит пешергәндә аның каны чыкса, ул җирне ашырга ярыймы? Яки инде андый ит гомумән хәләл булып саналмыймы диелгән? Динебездә кан ике төрле. Берсесе нәҗис кан, берсесе пак кан. Нәҗис кан ул бугаз каны дип атала. Шуңа мәсәлән авылда беләбез, әлеке безнең горефтән малны ышкыгач, иң беренче әле малның каны тонып беткәч, теге мал тонгач инде иң беренче бугазлыгын юып куябыз. Нәрсәгә юабыз? Чөнки менә шушы нәҗис әшәке канны юар өчен. Ә инде ит эчендә булган шын кан, мәсәлән, тавыкның арка каны була мәсәлән, бит инде ул киемгә тия икән, шулпадан да теге аны алып булмый мәсәлән, бит инде ул шулпада шунда кайнап аны алып куясың икән, бу әлбәттә нәҗис түгел, бу инде теге әлбәттә ул ашалмый инде, әмма ләкин инде ул нәҗис түгел. Һәм ул иттә кан була икән, теге бер кат шейхә җибәрәсең дә һәм салып пешерәсең. Чыккан канны без әле алып та куябыз дигәндә, анда алып куясыз, бу инде нәҗис, хәтта мисал өчен киемгә чәчеләде мәсәлән. Ит чапканда ит күтәреп кирдең, һәм монда киемдә мәсәлән кызыл тап булды мәсәлән да, ут инде иттең төште бит инде. Бу да нәҗис түгел, бу пак. Хәзрәт, алдагы сорау, әгәр дә мин намазга соңга калып килсәм, намаз инде башланган, мәсәлән, икенче рәкъәткә җитештем өйлә намазының. Бу чиракта мин нинди рәвештә кушылырга тиеш? Иң беренче без намазга керәбез һәм ашыкмыйча, йөгермичә керәбез. Һәм имам нинди хәлдә була, без шуңа уеп китәбез. Күп еш таралган хата, ялгыш. Мисал өчен имам рükүгә иелде, һәм шуңа өлгерәм дип кеше рükүгә иелә. Ләкин истә тотарга тиешлебез. Безнең намазның фарызы ул кыям хәлендә, баскан хәлендә Аллаһу әкбәр дип әйтү. Димәк, имамга рükүгә ияргәнче иң беренче мин килеп басам, турайып Аллаһу әкбәр дип әйтәм. Тәкбир тәхримне әйтәм. Бу намазның фарызы. Шуннан соң инде имам нинди хәлдә, шунда аңа кушылам. Менә монда ашыгу кирәк түгел. Менә моны игътибар итәргә кирәк. Күп кешедә хата китә, бу тәкбир әйтелми. Ә тәкбир әйтелмәде икән, намаз түгел. Син намаздан китми. Шуңа күрә дә турбастың, Аллаһу әкбәр дип тәкбир әйттең. Һәм аннан соң инде яки шул тәкбир белән чук итәргә мөмкин. Чөнки калган рükүгә, сәҗдәгә киткән әйткән тәкбирләр сүннәт булып тора. Ул әйтелмәсә дә гыйнах түгел бит инде. Әмма шушы басып торган тәкбир әйтү кирәк. Инде әгәр дә без өйлә намазын икенче рәкъәтенә җитештек икән, бүлдереп торам инде менә бу Аллаһу әкбәр дип бер тапкыр тәкбир тәхримне әйткәннән соң, әгәр дә безнең кыямда түгел икән, яки рукухта, яки сәҗдәдә икән, без кулларны багларга тиешме? Әллә инде Аллаһу әкбәр дип сәҗдәгә чүк китә алабызмы? Менә багламыйча да. Кулны багламыйбыз, Аллаһу әкбәр дип әйттек, һәм икенче тәкбирне әйтәбез дә, Аллаһу әкбәр дип әйттек, һәм икенче тәкбирне әйтәбез, яки әйтмәсәк тә сәҗдәгә чүк итәбез. Кушылабыз. Кушылабыз. Чөнки бу безнең кул баглау, ул инде имам белән бергә булган вакытта дип әйтәбез. Ә монда инде безнең аны кул баглыйсы юк. Инде икенче рәкъәткә өлгергән вакытта качан була ул? Әгәр дә имам туры торган һәм имам рükүгтә булса. Без килеп җиттек һәм тәкбир әйттек. Имам рükүгтә иде.
Мен Аллаху акбар дип рукуга киттем. Хам субхана раббил азим дип әйттем. Хам имам сами Аллаху лиман хамидах дип торды. Менә мин бер зикр әйтергә өлгергәч, менә әйтем. Инде минем шушы рәкатка өлгергән булып саналам. Димәк, минем имамым 2 рәкатка кушылдым, 3-не укыдым, 4-не укыдым, әйме? Минем бер генә рәкат калды. Шуннан имам намаз ахыргы кагыйдәгә утырды, ат-тахият укыды, салават укый имам, мин салават укымыйм, мин ат-тахият укыйм, һәм тыңлап кына утырам. Һәм имам 2 ягына сәлам бергәннән соң, мин туры басып, янәдән беренче рәкатны анда Фатиха, сүрә кушып, әйме, рүку һәм сәҗдә кылып намазымны төгәлләп бетерәм. Менә бу беренче рәкатка җитешмәлде дигән сүз бит инде икенче рәкаттан башлангыч икенчене, өченчене, беренчене укыды. Беренче рәкатта безнең сәнә дагасы да бар әле. Мин аны укый аламмы менә шул туры баскач? Укырам мөмкин. Ягъни сәнә, аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, бисмиллаһ, һәм инде Фатиха белән беренче рәкат кабатлана безнең. Шундай очрак була, кеше өлгөрде мәсәлән беренче рәкатка генә. Һәм беренче рәкатны генә укымады. Дип әйтгәндә, һәм шундай очрак була, ул менә икенче утырып тур булмый аның. Җитештә ди 4нче рәкатка генә, соңгы рәкатка генә. Моның үз авырлыклары бар, шуңа күрә карап китик әле. 4нче рәкатка җитеште дигән сүз инде искә төшерәбез, рөкүгка хәтлек дип әйттек. Яки кыямда, яки рукукта менә шул бер Субхана раббил азим дигән мигъдар өлешендә. 4нче рәкатка өлгердек. Имам белән ыеп, без инде рүкү, сәҗдә һәм соңгы кагыйдәгә утырдык. Соңгы кагыйдәгә утырып, безнең ат-тахиятны укыдык һәм инде салаватны укымыйбыз һәм имам сәлам бергәннән соң, без инде калган намазны, калган 3 рәкатны, беренче, икенче, өченче рәкатны без кайтарабыз. Без туры басабыз да, менә аңларга кирәк, намаз тәртибе мин бу туры баскач башлана 1, 2, 3 белән башлана, әйме? Әмма уртада ат-тахиятка утыру ул 2 рәкат арасында була. Әгәр без математик яктан карасак, димәк безнең беренче укылды 4, аннары 1, 2, 3. Әйме? Әгәр без карасак, үчесәк хәзер да, менә безнең 4нче рәкат, беренче рәкат, икенче һәм өченче булды. Без 4-не укыдык, 4тән соң утырдык имам белән бергә ат-тахиятка, шулаймы? Бу ат-тахият безнең гомумән саналмый. Димәк, без утырмаган кебек булабыз. Без туры бастык беренче рәкатка. Хәтерләсәк, без инде имам белән укыган вакытта анда сүрә кушмыйбыз, берсе укымыйбыз. Имам артына шабитендә, әйне үзебез кушкач, беренче рәкатны укый башладык. Әлхам укыдык, сүрә куштык, рүкү, сәҗдә кылдык, карыйбыз. Минем теге былай тәртип саны белән караганда, минем хәзер инде булды 2 рәкат булды уже. Теге намаз тәртибендәге түгел, тәртип саны караганда. 2 рәкат дип әйтик. 2 рәкат булды. Әйт инде, 2 рәкат булды. Шуңа күрә дә мин менә беренче рәкатны укыганнан соң, мин инде яңадан ат-тахиятка утырам. Ат-тахиятка утырам һәм турып басам. Инде минем дуалар буенча икенче рәкат, мин сүрә укыйм. Әлхам укыйм, Фатиха укыйм, Фатихадан сүрә укыйм. Һәм аннан соң инде бу бит минем тәртип белән караганда инде минем хәзер бу 3нчесе булды. Дуа ягына 2нче булса да, әйме? Бу 3нчесе, аннан соң мин утырмыйм. Ат-тахиятка утырмыйм, турып басам 3нче рәкатка һәм 3нче рәкатны укып бетереп, намазны төгәллим. Димәк, минем әгәр теге менә язып карасак, мисал өчен әйтәм, безнең булды 4, 1 утырдык, 3, 2, 3 булды. Менә шулай тәртип укыла намаз. Шулай ук безнең акшам намазында да шулай ук туры килә, бераз гына теге кешегә сәер була, 3 тапкыр рәттән утырабыз. Бу очракта да өчесендә дә утырырга туры килә. Әгәр дә мәсәлән беренчегә соңга калды икән, ул икенчедән башлады икән. Икенче рәкатны ул укыды имам белән, утырды кагъдәгә, менеп турып басты, 3нче рәкатны укыды имам белән, шулай ук утырды кагъдәгә, турып басты һәм үзе укып бетерә үзе беренче рәкатны. Һәм бары шулай ук теге беренче рәкаттан соң да ул аны бит инде 73нче рәкаты булып чыга, шулай ук тамамлый. Тулысынча ат-тахият салаватны укып төгәлләп бетерә.
Бу әле туры килә бит. Бу туры киләме 3нче рәкъәткә әгәр дә җитешсә? Менә 3нче рәкъәткә эләкте, ахшамның. Әйе. Нәкъ шулай ук инде. Әгәр дә без, мәсәлән, 3нче рәкъәткә өлгерде икән, хәзер имам укып бетерде 3нче рәкъәтне. Моның хәзер калды 1нче, 2нче рәкъәт калды. Хәзер безнең карасак, безнең имам 3нче рәкъәт укылды. То есть бер генә рәкъәт намаз укылды безнең хәзер. Без имам тур басты калган 1нче рәкъәтне укый башларга. Шуннан соң ул шу 1нче рәкъәтен укыганнан соң, кадибез тәртип буенча 2 рәкъәт турылды. Шуның 1нче рәкъәтеннән соң әттәхиятка утыра. Әйме? Шуннан соң әттәхияттан торганнан соң ул инде исәп буенча уже 3нче рәкъәт була бу. Бу инде безгә калган 2нче рәкъәт була. Әлхам һәм сүрә кушып укып төгәлләп бетерә шушы ахшам намазын. Монда инде мен битендә имам белән утырдым, утырмыйча 2нче, 3нче рәкъәттә генә кагъдада утырам дигән сүз юк. Өчесендә дә утырачак инде ул, чөнки менә бу математик яктан карарга кирәк, бик игътибарлы булырга кирәк инде. Менә гади генә теге монда кайсы рәкъәт, кайсына тәхият утырам дип монда кеше күп вакытта ялгыша шулай бит инде. Шуңа күрә без әйтәбез, менә бу хәзерге минем намазым, минем имам белән укыган намаз турында сүз бармый. Менә минем хәзер исәп белән карыйм. Ничә мәртәбә мин турып бастым. То есть аңларга кирәк, һәр 2 басканнан соң утырга кирәк. Димәк, мин бер бастым, имам белән аннан соң үзем инде куштым. Беренче рәкъәтне уже 2 басу булды шәме? Димәк, утырам. Шуннан соң минем калды 2нче рәкъәт, мәсәлән, ахшам намазына мисал өчен әйтәндә, 2нче рәкъәтне укыдым һәм намазны укып бетердем. Яки 4 рәкъәттә мәсәлән, минем монда 2нчесе һәм 3нчесен укып, мин аны укып бетерәм. Шуңа исә калдыра кирәк, менә шушы һәр 2 басудан соң утыру тиешле. Гадәттә ярый, мәсәлән, авыл мәчетләрендә мөәзиннәр укымыйлар. Кахф сүрәсен хәзер бит инде безнең Казан мәчетләрендә җомгага килгәндә Кахф сүрәсен укыйлар. Һәм күп кенә шундый сораулар ишетергә туры килде. Җавап та шундый иде, теге соңга калмагыз дигән генә кебек инде, теге. Менә алар укый башлаганчы килегез дигән. Кеше әйтә иде, без бит Коръанда тыңларга тиешбез. Намаз әле зәвал вакыты теге әле җитмәгән яки инде үткән, зәвал вакытын туры килми. Мәчет намазында укыйсы килә. Нәрсә эшләргә дип теге сорау бирелде һәм менә бу чиракта без бит инде бар мәчеттең бар фарыз залы, бар мәчетнең сөннәт залы. Шуңа мәчет намазын сөннәт залына укып, кирип һәм фарыз залы имам янында Коръан тыңлыйлар. Аннан соң менә сез менә бу намаз турында сорау бирдегез. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әйткән: "Талабул илми фарида." Гыйлем талаб итү фарыз. Нинди гыйлем талаб итү фарыз? Пәйгамбәр шундый хадис бар, шундый кагыйдә килә: "Ма ла ятиму ал-ваҗиб биһи фа хуа ваҗиб." Ягъни, әгәр бер әйбер икенче әйбердән башка була алмый икән, димәк, бу икенче әйбердә кирәк, тиешле була. Безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә исламның 5 баганасын бирде. Шәһадәт кәлимәсе, иман китерү, Аллаһның барлыгын танып, фикерләп, иман кәлимәсен әйтү. Бу беренче безнең фарызыбыз. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ, ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу дип мәгънәсен аңлап, арабчасын әйтү. Бу беренче фарыз. Икенче фарыз намаз уку. Димәк, миңа намаз уку фарыз икән, һәм мин менә шушы намазны соңга калдым, һәм мин хаталы итеп укыдым икән, миңа бер нинди аклану сәбәбе юк. Шуңа мәчетләрдә укулар бара. Шуңа мәдрәсәләр эшли, Аллаһка шөкер. Шуңа менә бу намазның нәүнишкәлекләрен, фарызларын, ваҗипларын өйрәнү һәр кешегә фарыз булып тора. Һәр бәлиг булган кешегә. Сиңа әллә нинди акыйданың нишкәлекләре түгел, ансы безгә керми. Акыйдага кагылды, фақат Аллаһтан башка илаһи зат юк. Мухаммад Аллаһның ишесе, шуны кабул иттем, булды, менә син акыйдаң булды. Әмма намаздагы менә ул нишкәлекләрне белү, бу һәр намаз укыга фарыз, намаз укышка фарыз. Шуңа менә мин бу сораудан өстәп инде, менә хөрмәтле шушы телевизор караучыларына әйт инде, чакырам мәчеткә барырга, имамнан, остаздан өйрәнергә, интернеттан гына түгел. Интернеттан, менә бу тапшырдан рәхмәт. Бу теге мәгълүмати
Шара буларак бара. Бу мәгълүмат бирәбез. Хәтта без менә бу тапшыруда да бөтенсенә җентекләп аңлатып бетерә алмыйбыз. Без дә чакырабыз гына. Бу мәсьәләне күрсәтеп, ачыклык кертәбез, бит инде. Әмма ләкин һәрбер кешегә мәчеткә барып, шушы намазның бөтен нечкәлекләрен гыйбадәт исламия нигезендә безнең менә язылган китабыбыз бар. Шуңа бит инде хәзер кыска гына биргән. Шуңа бит инде. Мәсәлән, иң беренче безнең бар намаз китабы, Рашида Баста чыгарган намаз китабы. Аны кыска гына намаз тәртибе. Шуңа бит инде. Бу төп фарыз. Гыйбадәт исламиядә инде фарызлар, ваҗибләр, сөннәтләр, тахараттың һәм башканың, шулаймы? Менә булар барысында без белергә тиешле. Һәрбер мулла түгел, һәрбер мөселман кеше белергә тиеш. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әмере. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, элек дигән сүз инде 30 ел элек юк иде мөмкинлек. Ә бүген хәзер бөтен мөмкинлек бар. Шуңа хәзрәткә мөрәҗәгать кылып, абысыга мөрәҗәгать кылып, мәчеттә менә бу нигездә барысына өйрәнеп чыгарга кирәк. Ягъни, әгәр дә карасак, кеше намаз укый, кеше ураза тота икән, үз өстенә мин мөселман дип алып бу вазифаларны алды икән, димәк ул аның бөтен шартларын, фарызларын, ваҗибләрен, ярар сөннәтләр һәм ниндер ниләрне турында әйтмим әле мин, минимум турында әйтәм, һәм шулай ук нәрсә боза. Мәсәлән, намазны нәрсә боза, уразаны нәрсә боза, буларны белергә кирәк, тиеш булып чыга. Әлбәттә. Менә 3нче фарыз безнең Рамазан аена ураза. Әйтик, мәсәлән, кешенең ниндидер медицина ягыннан ниндидер бер уколы бар. Ниндидер аның үзенчәлеге бардыр, мисал өчен. Әйбәт инде, ул инде бу нечкәлекне сорарга тиеш, ачыклык кертеп, ул хәтта мәсәлән без гомуми рәвештә генә бирәбез ураза турында. Аны мәсәлән аның күп нечкәлекләре бар. Аны без кайбер тирән китаплардан бирелә ул мәсәлән, диме? Сен имамга, мәдрәсәгә мөрәҗәгать кылып, сен менә бу нечкәлекләрне өйрәнергә тиешлесең. Хәзер синең акчаң бар. Димәк, сен закат малын чикләргә тиешкән белергә бурычлысың. Чөнки ноябрь аенда сен мин белмәдем дип налог түләмичә калсаң, мәсәлән, сиңа башын сыйпыйлармы? Беркем сыйпамый, шулаймы? Нәкъ шулай ук кыямәт көне син чөп бирәсең аны. Син белергә тиеш, бу фарыз. Хаҗга җыендың. Сен хаҗның, мен акчам бар, бар кайтыйм әле кая булса да. Кайбер хаҗип килә, тегендә баргыч кына белә. Теге ниятен дә бернәрсә әзерлексез килә. Шуңа син хаҗга бар алдыннан, әлбәттә теге билетлар башка өйрәнәсең бит инде. Фаразларын белергә бурычлысың. Син өйләндең. Хәтта Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу базарга чыгып, базарда монда сәүдәне белмәгән кеше сатмасын куа торган булган. Чөнки сәүдәгә базарга чыктың икән, гади генә үзеңнең кичкенә генә бер әйбне сатарга чыктың икән, инде син шушының ничек сату тәртибен, без бит риба дип әйтәбез, процентка әйтәбез, риба бит процентка түгел. Аны алыш бириш вакытында аны үзенчәлекләре бар, шулаймы? Димәк син сәүдәгәр икәнсең. Димәк син килешү төзисең икән, бурыч калып торасың икән. Акчаны берәү көнә гади генә долларны рубльгә алыштырасың икән. Менә булар барысы да сәүдәгә керә. Син менә булган барысын нечкәлекләрен белергә тиешлесең. Шуңа күрә дә кыямәт көнендә мин белмәдем дип катылып булмый. Пәйгамбәр алейһиссалату ва саллям әйтте, ягъни кешедән соралачак, каян алдың, кая сарыф иттең. Шуңа күрә дә мөхтәрәм җәмәгать, мен бу фурсаттан файдаланып, инде менә шушы мәдрәсәгә килеп, инде кемнең инде чыннан да теге мәчеттә, еракта, мәсәлән, теге мөмкинлеге кем менә бүген көне менә безнең хузур, Алла рәхмәт булсын, менә егетләргә, кызларга менә онлайн татар телендә һәм рус телендә мәдрәсә бар бүген көндә бит инде. Бу төп билем базы бирелә, шулай бит инде. Менә бу тапшыруларда шундый мәгълүмати яктан хадислар бирелә. Бик Алла разы булсын, Алла тәшәссә уңыш бирсен, бәрәкәт бирсен. Инде дәвамлы булсын бу хузур проектлар эшләнүенә. Инде монда хезмәт кылган барлык кешеләргә дә Алла рәхмәт, Алла тәҗрибәләрен бирсен. Шуны ихлас күңел әйтәм. Инде бүген көндә һәр районда бар мәдрәсә. Казанда мәдрәсәләр бар. Барыбер теге интернеттан гына укып, әле гыйлемне камилләштереп булмый. Аны белем алып булмый дип әйтә. Кирәк остаз. Чөнки бар менә шу мәсәлән сез сорап бирәсез намаз мәсьәләсендә. Бар шуны читекле мәсьәләләр аны остаз гына сиңа тактага сызып, тәфсилләп аңлатып бирә. Әлбәттә инде һәр кешенең үзенең физиологик үзенчәлекләре дә булырга мөмкин. Ул аңа гына кагылышлы намазда, ул аңа гына кагылышлы уразада булырга бер фикер булырга мөмкин. Шуңа күрә һәр кеше үзенең сәламәтлегеннән чыгып, нәкъ менә үзенең ситуация өйрәнергә тиештер. Әлбәттә. Чөнки мәсәлән, мин анда намазны язылган, кыям булырга тиеш. Аяк юк мәсәлән кешенең, Алла сакласын. Миңа инде фарыз түгел дигән сүз белән булырга тиеш түгел. Һәр кеше намаз фарыз булган, үзенә тиешсен өйрәнергә тиеш дигән нәтиҗә ясап, әлбәттә инде бүген көндә тамамлыйбыз. Без исә үзебезнең тамашачыларыбызга әйтәбез, чыннан да бүген көндә
инде Казан һәм район җирлекләрендә генә түгел, авылларда да тырышалар хәзрәтләребез кайтартырга остазларын, яки үзләренең кешеләрен җибәрәләр, бер укырга кертәләр, аннан соң булар кайтырга менә шушы нигезне бирергә. Шуңа күрә инде һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә хәерле гыйлемнәр аларга насыйп эйләсә иде, һәм дә инде шул гыйлемнәр белән хәерле гамәлләр кылырга насыйп эйләсә иде, кабул була торган гамәлләр. Сезгә дә Раббыбыз шушы гыйлемнәрегез белән уртаклашкан өчен тагын да гыйлемнәрне арттырып бирсә иде, юлларын ачса иде, бәрәкәтен бирсә иде. Без бүгенгә сез белән саубуллашабыз, хәзрәт. Инде Аллаһ Раббыбызның сәламе, рәхмәте сезгә булса иде дип. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алла разы булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйров дигән тапшыру иде. Исегезгә төшереп, без бүген бездә кунакта Балташ районының Үзәк мәчетенең имам хатибы Рамил Хәдибекбаев иде. Шулай ук ул безнең зур мөгаллимебез дә булып тора. Шуңа күрә мөгаллимебез чакырганда барык укырга, йөрик укырга, Раббыбызның рәхмәтенә ирешергә, ризалыгына ирешергә, тагын да якынайырга насыйп булса иде. Аның өчен әлбәттә гыйлем кирәк, юлларын белергә кирәк. Без исә сезнең белән бүген көнгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Раббыбызның сәламе, рәхмәте ва баракаты барчабызга да ирешсә иде.